Bilen mi? Landşaft dizaynerlarının tüp kagıdahy nindäy? Hawmygyň. Hawmygyň. Qaydan bileyim, men hiç arxitektorlukka okumagandaydı. Ulardyň tüp kagıdahy nime oldu taňda yeşil ýagyny üstü kakard oldurdylar. Amerika asты birau. Bizden usta baksasılar tamırı bilen üske karatıp oturtalar da bütün emelerle gürlevdi. Üsteti. Üskenti şol. Ana, melevizde bir baksa var dey. Onda hatta Meskevden gelip klip düşürerler dey. Buna Yanırak İlham ansamblin gelip düşürüp bitkenler dey. Aşanmayım. Aşanmahan eyde gittik, üsküdlerin bana karap bayt. Üzgünlerime aşanam. Eyde gittik. Gittik. Tupta kayda gittin, bayma kayıttı bella. Meleviz bit ulakatı gel. Biz Meleviz kadağında bunda iň matur baksaga degwesi Reyse Kinyanbıda goýaşay. Profesyonel dizaynerların aratıp. Altın tenke birge durma tuge beri kurşular elleni. Altın tenke birge durma tuge beri kurşular elleni. Fransız yavluklar geçteler bükler ürke bişkeler. Hezdik menen kurşular kirmez indi düşkeler. Fransız yavluklar geçteler bükler ürke bişkeler. Hezdik menen kurşular kirmez indi düşkeler. Hezdik menen kurşular kirmez indi düşkeler. Hezdik menen kurşular kirmez indi düşkeler. Bu çeşkeni men dürüst aytkanda bala çagdan yaratarım. Eni de meni çeşkeler yaratdı, üstürdiler. Lik gerginler gına bitinde. Balalarga bir qayda maturluk Iraktan izlemesinler, qaytkasına şunda yol etsinler dip şol uy bilen başlangan işi. Kaçan başlandı? 8 yıl. 8 yıl. Şu bakşaga menen 8 yıl. iň tövde biz kerekmegen ağaçlarını çıgarıp taşlao buldu.
Шунан соң инде Уфага барып, үземә ошаган менә туйлар, можжевельниклар төрле разновидностьларын алып кайтып, барбарис, хосталарны төрлесе. Менә шайтып утырта башладым инде, үзем, бер үзем. Кемдер менен кеңешлештиң утыртырга? Юк, мен үз алдыма менә күңелем ничек килә, кайсын кайда утыртырга икән дип уйлыйм. Карадым журналлардан. Ну, барса журналса килеп чыкмый. Журналда бик матур эшләнгән. Ну, күңелең тоже эшләргә тиеш, наверное, баш күңел. Менә бу атала ракари дип. Так. Ракари альпинаридан немеме айырыла? Набедик надан аңлатыр дәле. Күптер бутай шуны. Альпинари ол как-то ташлар салып, бик зур ташлар салып, ол как-то в виде горки альпинари. Бу инде менә тигез төрле үсемлекләрне ашайтып утыртырга. Төрле вакыттардан яһалган ниндәй бер композициялар. Менә яркий гына булып барбарис утыра бит инде. Тегеләре вот можжевельник, туя разновидности, папоротниклар. Булар бит минем үземнең башымнан килеп сыккан эшләр. Булар культурный папоротник. Бар бит инде урманда да үсә, булар инде культурный. Менә монсы декоративный дюрин. Менә моның яфракларын яратам. Шул хәтле матур. Бу үзе сескә кебек. Во-первых, җәй көнне дә шулай сап-сары. Монсы менә можжевельник. Можжевельник. Артыш. Монсы туя менә. Туя весь формированный. Менә игътибар белән карасагыз, һәрбер розеткасы буларның роза кебек күрә мин ерактан. Ничә төрле артыш үстерәһез? Монда бик күп төрле. Артыш где-то 5-6 төрле бар монда. Менә булар монда гына 3 төрле менә. Ананда да бар бит әле. Монсы менә икәү утырганы туя, шаровидная. Су сибәм, инде удобрениялар бирәм. Нинди ашлама? Ашлама шу сезонына карап. Азотный калий, азотный язын, калий көзгә. Дөрес итеп су сибәргә кирәк ниләргә. Хвойныйларга күп кеше әйтә приниматься итмәде. Юк, приниматься итә. Булар төптән генә түгел, ә менә шушы лапкаларынан тоже дым алалар. Өстән су сибәргә кирәк буларга. Ямгыр һәмәгәндә. Ямгыр кебек итәргә кирәк. Ярый, бу тәпәшләрне аңлашылды лифтән, ләкин менән дибергә була. Ә менә һәмәк туя, бик артыштарга нисе килә? Җитә, ышланыклар җитә. Өстән, без арашат итәм. Бигрәк матур булып үскән шул. Һәр нәрсә ярата игътибар. Туйганса үсергән. Туйганса үзерсен, буяга үлергә кирәк. Мен нимәне карап торам? Төбенә нинди таш чипкән иде. Матурлыгы өчен генә салынган үче белән үсмәскә. Менә можжевельник астында каменный дерево ята. Ой, әттәгенә. Иман таш диләр бездә башкортса. Бул артыштар безнең Талкаф буенда ирендик итегендә үсә. Бу безнең якка яракташтырылган бит агачтар. Ә менә туя дигәндәренә, бүтәннәренә ничек кирәк була икән безнең климат? Кыш ничек сыгыла? Елы кирәк бит буларга. Бик матур үткәрәләр кышны. Капламадым, бер тапкырда капламадым. Мартның кояшы гына зыян әдрәк китерә. Но монда март кояшы тими. Менә шуны. Ишеклай. Менә матур фонарьлар эшләйме ул? Янып торам. Эшләй. Кискәндә янып тора. Кичен яна. Шуның эргәһендә утырып, хәйләнеп утырган иде. Һәм кыш көне монда фонарь уттары янганда, монда юл көтәтәләре элгәндә, шыршыңда кирәкмәй, әйлән-бәйлән уйнап. Беп тигере. Ә менә улар нимә ул? Суендан эшләнгәнме ул? Фонтан булар әйе. Бул затлы металлдан түгел, бул затлы пластмассадан. Затлы пластмасса да. Ә менә ул нимә ул? Бу сандык приданный минең. Ай, әттәген. Әйе. Бирнә хандыгы. Бирнә сандыгы тулы булгандыр да, хәзер инде чәчкә белән тутырдык менә. Бик дөрес. Әйдә, синдә сәскә уйнайда. Әгәр дә монда эш торган, Кояш кайда. ошо сама матурлыкты тудырып буламыни ул. Мондай сәскәләр. Хоста. Менә бу хоста сәскә. Моны кояш кайында. Булар бәрхәт гүлдәре. Әйе, бархат. Ә бу талмы? Бу тал, әйе, талның бер разновидности. Бер төрле. Культурная. Культурный. Нык культурный. Нык культурный. Ана. Канда үсәкләре. Хин бәсәк тиңдә ялпай параңда төшәңәй. Бу ел иптәврәк. Күтәрәм икән тиеп. Күтәрә. Сезнең гиятсәргә эшләп куйылган. Әйе, балаларга үзем дә утырам иногда. Хәзер сактай. Бала. Арыгас ял итергә. Әйе. Кара, һеҙҙең бына лекторға ҡарай бул. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18. 18. Юк, кайда җыйып беттегез аларны? Ниндәй базынан? Хәзер бит бакчаларны ташладылар. Мин кәҗәләр белән йөргәндә бик кенә йөрмим. Һәм кәҗәләрдә дә бар. Кәҗәләрем дә бар, әйе. Кымыз да ясыйм. Только сөт кенә эчәм. Күреп
Бунда ла фонтанмы? Бунда күл бит бунда. Мында күл менә туйлар утыра. Булар ирислар. Ирисларны камышларга ошатып утырттым инде. Җәен матур дип җишкә аталар. Бу сары төстә. Бу тал бит инде кудрявый, бөдрә тал. Бөдрә тал. Тегендә илак тау. Бөдрә. Бөдрә тал. Эскәмия бар. Ананда инде энлек килеп сыккан ул. Бу крот. Ай, аттагына. Хукусызга юкмы? Астан йөрү. Юк. Безнең элек дики үтиләр бар, кыр үтиләре. Әнисе, әтисе 8 бала чыгардылар. Шушы баксада үстеләр. Хейләр. Мин матурлыктан башым айланып китте әле. Менә шунда ямалар миңа эшләп киттеләр. Әйе. Сукурды матурга дип файдаландык. Менә шул мәтем шунда гына утыр син орын шунда. Был теге зиңгир-мингирме? Әйе. Аттагына. Исән сөйгә икән. Буларны мин комиссионкадан алам да, буларның миңа станинасы бирәк тә кирәк. Матур итеп өстәл ясыйм. Ана ише бер зиңгир-мингир. Әйе. Ана ише берәү. Алар бишәү. Бишәү. Булар менә декоративный гортензия. Сәскә ата, менә җимешләре бар әле. Менә бу мята. Мята бу Италиядан алып кайттылар. Bir подругам Италияда озак кына яшәде, и ул миңа менә шуны алып кайтып бирде. Танып карам әле. Нимә марлы икән? Дегустуртам. Итальяно. Итальяно. Я понимаю. Кара, монда әллә коюлар бар ул. Кую бар әйе менә. Тимер менән куршалган. Ай, бурым. Бу силәк. Бик бурынга. Бурынга ту бик бурынга. Кайдан таптыгыз аларда? Эшләтеп алдым. Эшләте. Әйе. Әйе. Баласакта бит кыйга суга йөридек. Шулар истә калган. Менә бу Шулар күбе. Бу кымыз яһай торган. кымыз ясый торган. Менә авылдан алып килеп бирделәр. Менә бит бу бурынгы самавыр битендә. Теге Совет вакытындагы. Әйе. 10 литрлык бурынгы самавыр. Әйе. Баласак. Бу артышны туямы? Бу артыш. Әне, аны сәсе харгана. Ну, пятнистый, сорты шундай. Үзе шулай. Мин әллә теге берәй нәмә ашлама йитмәгәндән шулай дип Юк, үзе сорты шундай. Нинди сорт? Китайский сорт. Кытай сорты. Бул менә нәмәкәгәдер миңа хәтерләтә менә бул каркас. Бу качели. Тора шул мин яраткан нем шул. Һеҙҙең виноград теге бәүсәктә бәүлә үсә икән. Әйе. Менә һиңа тагы да бер искәмгә. Кара бу велосипед эскәмияләр бит. Элек сөткә бетон белән, велосипед белән. Шул истә калган. Монда инде как будто бы ял итәргә тукталган. Ә моны ботинка эсенә нимә үсә ул? Монда гөлләр үсә. Әлем бакшаган гөл. Ботинка эсенә хатта үсеп утыра. Әйе. Ана һе инде теге нимә ул? Тагы да бер баласак мөеше. Әйе. Булысы өләшәй дәрестәлеге. Менә бит кошлар өчен хәзердән хәстәрлек күреп тагарактар яһап элеп куелган. Был коштар өчен тагарак түгел, коштар өчен һарай. Сарай. Әйе. Зиннәтле һарай. Әйе. Ябай гына нәмәнән дә сәнгати әсәр эшләп куйган. Ана тагылабына бар. Коштарга ашаганда караңгы булмаһын өчен менә етелешәм дә элеп куйган. Кузабигә уңган. Етелешәм. Без Мәләвез калаһыннан Рәйсә Кингә Абыдованың матур баксаһын күрдек. Ул бай бакса конкурсында иң матур бакса конкурсында тәгъвә итүчеләрнең бере. Әгәр дә һеҙгә уның баксаһы оҡшаһа, тауыш бирегеҙ. Әйе. Рәхмәт. Шишмә районының Горный ауылынан Сәғәдәт Мифтахова бүген безгә бик тәмле рецепт тәҡдим итә. Ул салаттың исеме нимә дип атала? Огурцы по-корейски. Аның өсөн нимәләр кәрәк безгә? Оның өсөн безгә кәрәк 4 кило кыяр, 1 кило кишер, приправа для корейской моркови магазинда сатыла. Әйе. Шунан без бит инде острыйны яратабыз, шуңа острый перец, Әсе красный, чеснок, Һарымһаҡ, туз, шәкәр, шәкәр комы, шәкәр ҡомо, көнбағыш майы, көнбағыш майы һәм уксус. уксус теге яҡта ултыра, ана тегендә ултыра. Башта кыярны турайбыз. Шулай Чтобы ҙур. хрустящий булыр өчен, аны 2 сәгатькә суык суга салып куялар. Ошо турағасмы әллә Турамас борын әйе. ошолай килеш? Әйе. 2 сәғәткә һалҡын һуға Әйе, һалып. салкын суга салып куялар. Һалҡын һуға һалһаң, ҡыяр шулай китерләп тора инде. Әйе. Кишерне турайбыз. Маркавча турайтырган Вак тёркадан, Кыргызстан. тёркадан әйе. Ваҡ Ҡырғыҙстан үткәрәбеҙ.
Эх, үҙемнең дә ҡул әллә ни эшләмәй бит әле, ярҙам итермен. Һаман йүнәлеп бөтмәй. 2 кыярга, зур кыярга шул 2 кишер кәрәк ул. Примерно так. Ҡыярға 2 кишер. Ҡапылда ғына тиҙ генә ашайым тигәнгә шулай эшләргә мөмкин инде. Хәҙер Чеснок. ысаҡ менән дә иҙеп була икән дә. Ҡуллары машина кеүек, комбайн кеүек. Һөт тимәһен. Хәҙер нимә эшләйбеҙ? Борыш. Бурысты нимә эшләтәбеҙ? Эсендәге орлоғон алып ташлайбыҙмы? Әйе. Обязательно. Ул бит ни горечь дает. Бигерәк әсе була бит, бит. Хәҙер ошо тәмләткесе ҡушабыҙмы? Әйе. Күпме Һәр ҡушабыҙ? приправа. Ярты пачка итә инде бу. Тоҙҙо күпме һалабыҙ? 2 кыярга менән наверное 1 кошык кәрәк будет. Шәкәрҙе күпме һалабыҙ? Для контраста гына. Ярты ҡалаҡ. Ярты Ярты аш ҡалағы, шәкәр, 1 аш ҡалағы, тоз. Тоз. Шулай бит. Һеркәне күпме һалабыҙ? 4 килога 1 стакан уксус дигән. Һәр бутайбыҙ инде. Семешка мая. 2 ҡыярға. Четверть бокалы була инде. Әгәр дә 4 килонан эшләгән осраҡта, тутырып һалғанда 200 грамм була бит инде. Ә беҙ 2 ҡыярҙан 1 килоны ғына эшләгәс, 50 грамм ғына ҡомбағыш майы һалырға кәрәк. шулай. Булды. Хәҙер ошо килеш уларҙы банкаға һалабыҙмы? Стерилләштерелгән банкаға, стерилләнгән банкаларға, әллә күпмедер ваҡыт тоторға кәрәкме? 5 сағат тоторга кәрәк быны. Салкын урында өстөнә тәрликә каплап, ауыр пресс ясап, лауып ҡуйып торасыз. Кәбеҫтә тоҙлағандағы кеүек. Әйе. Хәҙер 5 сәғәт үтте. Нимә эшләйбеҙ хәҙер? Һәр без аны стерилизованный банкаларга тутырабыз. Быларға инде бит. Әйе. Ой, еҫтәре, иҫ киткес тәмле. Яҡшы кәйеф менән, изге күңел менән әҙерләнгән ризыҡ йәнгә шифа һәм дауа булып та бара бит. Бына ғаиләгеҙ менән матур итеп байрамнарҙа ризыҡ булып ашарға яҙһын. Быны хәзер крышкадан каплап кына духовкага стерилизовать итергә куябыз. Ошолай бөтәһе тултырылған килеш. Әйе. 180 градуска куябыз да 15 минут торырга тейеш. 15 минуттан алып, копкачларын ныҡ итеп бороп куйырга кәрәк. Быныһы һеҙҙең ҡышҡылыҡҡа әҙерләнгән салат булды. Әйе, өстөн каплап куясыз инде. Хәҙер ашай торған осраҡта нимә эшләйбеҙ? Полиэтилен пакетка тутырасыз да и Ошоно. холодильникка тығып куясыз. 2-3 көндән уже можно кушать. Был Сәғәдәт Мифтахованың кориса, ҡыяр һәм кишер салаты булды. Аштарығыҙ тәмле булһын. Иҫ киткес. Иң матур баҡса, Иң уңайлы баҡса. иң оригинал уңыш конкурстана фотолар ҡабул итеү тамамланды. 1 октябрҙә Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы сайтында тауыш биреү башланды. Һәр номинацияла 50ләгән фото ҡуйылған. Тауыш биреү 20 октябрь тиклем дауам итәсәк. Тауыш бирү өсөн Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы БСТ сайтына инеп, бай баҡса баннер аша конкурс битен табаһығыҙ. Һәр номинацияға инеп, оҡшаған фотоны һайлайһығыҙ. Фотолағы цифрдар кодын күсереп яҙып, тауыш бирәһегеҙ. Еңеүселәрҙе йәлле бүләктәр көтә. 1-нче урынға баҡса тачкалары, 2-нче урынға һыу мискәләре. 3-нче урынға баҡса шлангылары, Бынан тыш бик күп дәртләндереү приздары. Декоратив бордюр. көрәк, тырма, секатор, микатор, һәр төрлө ашлама-машлама. Гран-прига нимә тиһегеҙме? Баҡсасы өсөн иң кәрәкле әйбер бензобысҡы. Бағыусыларыбыҙ Зилара Раян ҡыҙы Йомағужина, Светлана Рафат ҡыҙы Парфенова, Рамазан Омар улы Рамазановҡа оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Бүләктәр иң лайыҡлыларға эләкһен диягеҙ, тауыш бирегеҙ, әүҙем булығыҙ. Уңыштар. Эйе. Саҡмағыш районының Саҡмағыш ауылынан Ләйлә Билалова беҙгә көҙгө уңыштарҙан, көҙгө емештәрҙән тағыла бер тәмле кәс әҙерләп күрһәтә. Нимә әҙерләйбеҙ? Biz кәбестә киши әзерләйбез. Киш дигәне нәмә була икән ул? Киш дигәне менә хәзер әзерләйбез дә бергә, шунда күрербез. Пешергәс күрәбеҙ инде. Әйе. Бу кишне әзерләр өчен безгә камыр кирәк. Ә ул ҡамырҙы нисек баҫаһығыҙ? Ниндәй ҡамыр кәрәк? Камыр монда бу менә шушыңарга 2 стакан он, 150 грамм сливочный масло, туз,
Салдык, бутыйбызда шуларны, әзгенә бер ярты стакан салкын су морозильниктан. Йомырткала, содала Бер нәрсә дә кирәкми, йомыртка да, сода да кирәкми монда. Бу катлаулы тесто кеберәк була инде, слоённый тесто дип атыйбыз бит. Камырны тизрәк җәелсен өчен, әйбәт тигез җәелсен өчен холодильникта тотабыз 1-2 сәгать. Киш дигәне шул береңсә бер бәлештер инде. Шулайдыр, теге ашык Ашык кәбис. бәлеш, ашык бәлеш. Ашык кәбис тә бәлеше була бу. Менә хәзер без аны табага Менә бу салабыз. кагыды түшәйбе дибит. Кагызны Ябышмәһен өчен. Ябышмасын өчен дә кагызны салабыз. Кәбистә без әзерләп куйдык алдан, тушит итәбез. Башта бер баш суган салабыз. Шуннан соң шушы кәбистәне вакытына итеп турап салабыз да майлы табада тушит итәбез 1-10 минут. Кыздырып алабыз инде. Йомшартып кыздырып әзерләп кәбистә бит инде пешәргә тиеш. Йомшак булырга тиеш. Менә шуны без салабыз шушылай. Туз себебез әзгенә. Зөһрә әпәсе шунда ана чернослив бар бит безнең әйбәт. Шушы черносливны шуның өстенә тезә торыгыз әле. Бу юылган һәм бүленгән, уртага бүленгән. Бер йомырка. Каймакты күпме алырга? Коймакны 400 грамм. Нисек була икән моны бу? Кәбестә һәм тәмле кара слива. Хәзер бутыйбыз. Ошо тотыш һавытты халып иттегезме? Тотыш савытны, шул 400 граммны салып иттек. Тугылыйбыз күкәй белән коймакны. Шулай итеп чыгабыз без аны. Хәзер без ул кишне сезнең белән карыйбыз инде нәрсә булганлыгын. Береңсә ябай гына әйтеп әйткәндә асык бәлеш була инде. Ашык бәлеш була. Анау сама тәмле слива халгас, анау сама каймак халгас. Нишләп тәмле булмаган инде ул? Йөтләһә камырында шул сама майга баскас, Менә монауларны әйбәт шушылай итеп куйсак, ул кызык эшендә була, әйбәт. Менә матур эшендә була. Ул бит теге өйдә эшләнгән әйбер. Линия булмаса, даже кызыграк та була. Газны кабызабыз духовканы. Хәзер шушы табаны без 30-35 минутка духовкага куябыз. Моның температурасы шул 170 тирәсе булырга тиеш. Карагыз, нинди матур. Зөһрәпә, ашап карыйк инде пешкән әйберебезне. Әйдәгез әле, авыз итеп карыйк. Нисек булды икән? Исләре, хуш исләре килеп тора. Моны ябай гына кәбестәнән ниндәй тәмле ризык әзерләй оста хуҗабикәләр, уңган хуҗабикәләр. Тәүдәһез кабыгыз. Миңа бик ошый. Сезгә ничек? Эсе килеш тәмле буламы? Әйе, килеш тәмле була. Камыры кытырдап тора. Нык тәмле. Гаҗәп, бындай нәмәне күргән дә ишеткән дә юк ине. Сакмагыш районыннан Ләйлә Билалованыкы кеүек оригинал рецептларыгыз булһа, сакырыгыз, без һезгә лә барып башкаларга өйрәтербез. Шулай bir zaman bir баксасы бензовозга сатып алган ди. Безнең конкурста катнаша, бушка алыр ине. Бүлдермә. Аздан 10 көндә үтмәгән магазинга ялыман кенде теге бәндә. Тәүбә, безнең диңгүчеләр шулай йөри күрмәһен. Инструкциялар бензовозга көненә 5 км сатып язылган. Ә мин өстән дарттырылман дип теге бәндә. Ата ялка булгандыр. Хатысы хәзер тикшереп карап дип теге бензовозга тоткандай өргән ди. София Перовская урамындагы матур юкәләрне шул хатысы кыргандыр әле. Ниндәй яшел урам ине Өфөлә. Теге бәндә аптырауынан лыпын утырып төшкән ди. Бәй уны кабадалар да менә илтеп әйтә ди. Гран-при отысыга без бары шуны теләр идек. Бер бутакты бысса, 10 агас утыртырга кирәк. Йердең яшел үпкәһен харап итмәйек. Ана шул сакта гына баксабыз. Бай, Дебет, һау булырбыз.